Ай бу яшьлек, сыкланырлык һәм гомерне яратып яшәр вакыт. Шундый татлы гомер мизгелен, түгәрәк юбилейлы туган көнен Урта Терешка авылында яшәп килүче гүзәл хатын-кыз Азизова Алсу Рашитовна каршылый. Шул уңайдан аны яраткан тормыш иптәше Илдус, балалары Самира һәм Салават, кайнанасы Зәкия Мунировна, кайнатасы Вилдан Рәхимҗанович, карт бабасы Рәхимҗан абый котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. Уллар үстергәндә кызларым булса иде дип хыяллана идем. Үземә ярдәмче дә, сердәшче дә теләдем. Бу теләкләремне Хак Тәгалә кабул итеп, берсеннән берсе якын һәм кадерле булган 2 киленемне гаиләбезгә төшерде. Икесе дә алар миңа кызларым сыман бик кадерле. Әмма сүзем янәшәмдә гөлдә булган, бергә яшәгән төпчек киленем Алсуым турында булыр. Чөнки бүген аның юбилее, дип башлаган әлеге котлау сәламен Зәкия апа. Алсу белән Илдусның танышуы Самара өлкәсенең Новокуйбышевск шәһәрендә була. Шул төбәк Алсуның туган җире. Әтисе Рәшит, әнисе Халидәнең бик кадерле улларыннан соң көтеп алынган кызлары булып якты дөньяга аваз сала. Акыллы, тырыш, тәртипле гаиләдә тәрбия алып, мәктәпне тәмамлап һөнәри белем үзләштерә. Хезмәтен ул бик иртә башлап җибәрә. Бер эштән дә курыкмаган кыз бала буларак, эшмәкәрлек белән сәүдә тармагында кайный. Үз тырышлыгы белән фатирын булдыра. Мәхәббәте артыннан шәһәрдән авылга күчеп кайтырга да курыкмый. Бик тиз гаиләбезнең үз агзасы булды. Барыбызны да аңлап, тыңлап, хөрмәтләп яшәп килә. Безне бәхетле итеп берсеннән берсе татлы булган 2 оныгыбыз Самира белән Салаватны бүләк иттеләр. Аллага шөкер, татулыкта, мәхәббәттә улыбыз белән яшәп киләләр. Күзләребез генә бер үк тимәсен, уяларым берни тетмәсен. Рәхмәт сиңа, кызым, сердәшчем дә, ярдәмчем дә булганыңа. Кызганыч, Халидә кодагый бүген юбилееңдә безнең белән бергә була алмый. Әмма Рәшит кодага шундый кыз үстереп биргәннәре өчен рәхмәт укыйбыз. Алда да бер авыздан булып, кадер-хөрмәттә генә яшәргә насыйплар булсын. Килен булып төшкән идең, безнең йортка балабыз. Бүген күкләрдән без бары саулык сорап калабыз. Кызыбыздай син кадерле булдың бүгенге көнгә. Шатлык, куанычлар гына насыйп булсын гомергә. Балаларны парлы килеш үстерегез сөенеп. Язмасын яшәүләре ул бер нигә дә көенеп. Яраткан тормыш иптәшем, җаным минем. Мин артык күп сүзле тормышта булмасам да, бүген котлап сиңа үз теләкләремне җиткерәсем килә. Мәхәббәтне берәүләр кычкырып сөйли ала, ә мин үз мәхәббәтемне дәшмичә, сине саклап, яклауда чагылдырам. Рәхмәт сиңа, алтыным, һәр вакыт пешкән ашым, ару өстем, тыныч җаным өчен. 2 татлы баламны бүләк итеп, миннән дә бәхетлерәк кеше бүтән галәмдә юк икәнен дә әйтәм. Мин чын ир-ат булып яши алам, яратам да, хөрмәт тә итәм. Бары синең белән генә алтын һәм бриллиант туйларына кадәр җитәргә телим. Яратам дип сине, җаным минем, кабатламам һәр көн һич кенә. Мәхәббәтне йөрәк аша тыеп, гомер сукмакларын кич кенә. Алда безне олы юллар көтә, диңгез кишу белән тиң булыр. Алла бирсә, тормышыбыз безнең сөенеш һәм шатлыкларга тулыр. Кадерледән кадерлерәк булып, мин йөртәм исмен яратып. Алсуым дип ихлас күңелләрдән йөрәк аша гына яңгыратып. Кадерле Алсу, ихластан без дә бу теләкләргә кушылып, бүләккә сиңа матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп ал әйдә. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кояш чыккан сәер итеп бүген, күзен кысып серле елмаеп. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул баеп. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул баеп. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән.
якын тирәңнән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый ул усал җилләрдән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый ул усал җилләрдән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Еллар өстәлде дип кайгырма син, хәерләре белән өстәлсен. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдә калсын хәсрәте. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдә калсын хәсрәте. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кызганычка туган көннәр елга бер генә. Кызганычка туган көннәр елга бер генә.